Эфирда дубль тапшыруы. Biz bugün sizni rayonumuz yaşları bilen tanıştırırız. Hamalarının uңuшлары турында сөйләрбез. Sizni televizor янына якынрак килеп, тавышын катырак кына ачып куегыз. Булдымы? Бик яхшы. Димәк башлыйбыз. Һәм менә киләсе минутларда сезнең белән Энҗе. Һәм Руслан булачак. Алдагы минутларда. Айнур Илшат төркеме зур үрләр яуларга җыена. Кызлар, кәеф софалары ничек? Шәп. Ялгыштан сәләт лагерында сәлкешләр тормышы. Айнур һәм Илшатның өр-яңа клипларын сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Айнур һәм Илшат. Бәлки сезнең арагызда әлеге егетләр белән аралашучылар, аларның җырларын яратып тыңлаучылар да бардыр. Әгәр дә белмисез икән, таныштырабыз. Таныш булыгыз, Айнур Сабаның 1-нче номерлы урта мәктәбендә 10-нчы сыйныфта белем ала. Ул уку белән бер рәттән төрле бәйгеләрдә катнашып, җырларга да өлгерә. Әмма моның белән генә канәгатьләнеп каласы килми Айнурның. Үзен зур сәхнәдә дә сынап карарга тели егет. Ул төркем оештырырга уйлый һәм бу хыялын тормышка ашыру өчен дусты һәм туганы Илшатка килә. Илшат әлбәттә аның бу фикерен бикләп кабул итә һәм нәтиҗәдә Айнур Илшат төркеме оеша. Егетләрнең җырлый башлауларына ел ярым гына булса да, алар район яшьләренең күңелен яулый. Шулай ук Барс Медиа һәм Яңа гасыр каналында кастинг үтәргә дә өлгерә бу төркем. Ә моңа кадәр Илшат һәм Айнурга бик күп тырышырга кирәк була. Бер җыр яздыру өчен генә дә ай-һай күп тир түгә егетләр. Көн саен студияга килү, аппаратураларны көйләү, җырны яздыру, булган кимчелекләре өстендә кабат эшләү. Әмма Айнур һәм Илшат авырлыклар алдында каушап кала торганнардан түгел. Selam dostlar. Biz keyifler. Bilgənlikcə, min Aynur bulam, əmnə bu yigitimiz İlşat var. Егетләр, менә сезнең төркем кайчан барлыкка килде? Безнең төркем безнең барлыкка килгәндә, менә 1 елдан Хәтерлим әле 23 январь иде. Менә ничек сезнең шундый 23 январь икәне, шундый берәр истәлекле көн име, үзенчәлекле көн име, ничек шулай истә калды сезнең? Ул көнне без иң беренче булып сәхнәгә чыктык. Әлеге җырыбызның исеме Елама дип аталайды ул. Хамай группасы репертуарыннан килеп чыкты бу җырыбыз. Аны безгә Фәрит Абубакиров тәкъдим итте бу җырыбызны һәм инде ул без җырлаганнан соң бик популяр булып китте. Сез сәхнәгә чыккач, халык сезне ничек каршы алды? Халык сәхнәгә чыккач инде ул башта кешене безнең сәхнә тотышларны карыйлар, җырның записларын, яздыруларны, ничек яздырылган җырлау манерасын, көйләрен, аранжировкаларын карыйлар. Ну, аннары инде 1-2 тапкыр без сәхнәдә чыгыш ясагач, үзеннән үзе китте. Үзеннән үзе бөтенсе дә уңайланды, җайланды. Безне халык ярата башлады. Әлбәттә инде яшьләр инде. Әлегә күз тимәсен, субханалла әйтеп бар. Булачак артистлар, булардан була дип, менә например шундый төртүп караганнар бармы сезгә? Бездән беләсеңме? Андый хәлнең булганы бар. Менә центрдан чыгып барабыз, Айнур белән. Менә кешеләр узып киткәчен артан ишектер сәйр. Кылый кешегә караган шикелле карлар, или без шундый артык гына минуты, или безне шатмыйлар дигән шикелле була бу. Менә сез моңа ничек реагируйсыз, ничек карыйсыз менә бу карашка? Ну, инде без моны үзем бик уңай карыйм бу нигә? Бундый аларның танага шәйбәт инде. Егетләр, булай үзегезнең альбомнарыгыз бармы әле сезнең? Кешегә чыгамы сезнең җырларыгыз халыкка? Альбом дигәндә үзе безнең 19-дан артык җырыбыз бар. Бер дискы үзебез ясадык инде, менә Алла бирсә шуны тарату өстендә эшләргә инде.
йөрдем. Гел шулай артыңнан мин йөрдем синең. Әмма син мине бар дип белмәдең. Шакырмадылар да сине берәүдә биюгә, парлы биюгә, сауна киләргә. Озатмадылар да сине таралганда өйләргә. Гел шулай һәр көнне кайтың син үзеңне. Баштарак мин сине озатып карадым, әмма ләкин уңышсызлыкка очрадым. Хәзер беләм нигә шулай моңаеп йөргәнеңне, егетләрнең җылы назын тоя белмәгәнеңне. Кил әле яныма, читтә утырма. Кулны кулга тотынышып бер биеп алыйк әйдә. Әйдә җитезрәк, таша син сүзләреңне, үсешәргә күрсәт син тылсымлы йөзләреңне. Язгы кояш көләч йөзең, балкып яна кыңгыр күзләрең. Ничек эзлим, ничек табыйм, көләч йөзле минем гүзәлем. Язгы кояш көләч йөзең, балкып яна кыңгыр күзләрең. Ничек эзлим, ничек табыйм, көләч йөзле минем гүзәлем. Sabahlar Aynur Илшат Төркем белән танышмы? Аларны яраталармы? Нәрсә көтәләр әлеге төркемнән киләчәктә? Әйдәгез шул турыда халык фикерен тыңлап бетик. Бу ике егет безнең бик өметле егетләргә җыйлар инде. Алар бик матур итеп җырлыйлар. Барлык концертларда да актив катнашалар. Нинди кичә булса да без аларны шушы кичәләрдә катнаштырырга тырышабыз. Аларны кичә яшьтәге мәктәп укучылары да бик яратып тыңлыйлар аларның җырлаганнарын. Шулай ук инде менә мин күргәнем бар, ул яшьтәге апаларның, абыйларның да инде аларның ничек матур итеп җырларын тыңлаганнарын үземнең ишеткәнем һәм күргәнем бар инде. Шулай ук радиодан алар интервьюлар тапшырдылар инде. Монда да аларның халык үзләренең фикерләрен, монда да аларның шушы матур җырлаулар турында әйтте инде. Мин бу ике егеткә киләчәктә чын күңелемнән инде ак юллар телим аларның киләчәкләренә һәм киләчәктә дә алар дөрес итеп үз юлларын сайлый белсеннәр иде. Төркем турында бик әйбәт фикердә. Сез аларның киләчәкләрен нидә күрәсез? Аларны киләчәктә зур җырчылар дип матур сәхнәләрдә күз алдына китерәм. Киләчәккә нинди теләкләрегез бар әлеге төркемгә? Беренче чиратта үзләренә алдарына максат куйсыннар, шулай ук матур җырласыннар һәм бер кая да югалып калмасыннар. Бу төркем миңа бик ошый, чөнки алар Сабада әле беренче яшьләр төркеме һәм аларның бигрәк тә заманча җырлары безгә күңелләргә хуш килә. Минемчә, бу төркемнең киләчәге бар. Әлбәттә, мин аларга алда көннәрендә дә уңышлар телим. Киләчәктә дә үзләренең җырлауларын туктатмасыннар, дәвам итсеннәр. Бик матур җырлыйлар, яшьләргә бик ошыялар. Айнур белән Илшат төркеме ярыйсы гына җырлыйлар инде, булай шатабыз инде җырлауларын. Гел современный җырлар җырларга тырышалар инде, әзрәк менә олы яшьтәге кешеләр өчен дә җырласыннар инде. Киләчәкләре дип инде үзләре өстендә эшләсәләр булыр инде. Мин шулай дип уйлыйм инде, нәрсә дип әйтим тагын. Ни кеше буларак сез үзегезнең малайыгызның эшен хуплыйсызмы? Хуплыйм инде, үзе теләп йөргәч инде сүз әйтмибез инде без, шул мәктәпләрдән кайта дагын чыгып китә инде, шул җырга дип йөри инде, әле тегендә барабыз ди, әле монда барабыз ди. Без каршы килмибез инде. Тәртипсезләнеп йөрмәгәндә инде урамнарда теләсә ничә йөрмәгәндә, шуңа күрә хуплыйбыз инде. Тапшырган төшергәндә без күп кенә кызыклы вакыйгаларга юлыктык. Саба урамнарында интервью барышында халыкның журналистларны күреп качулары, Эфирда төшкәндә ялгыш кына сүзләр әйтеп ычкындырулары, кинәт кенә туктап калулар, сәләт лагерына барганда машина ватылып дигән мәгълүматларга ни тора бит. барысы да булды инде. Машина ватылу дигәннән ул үзе бер вакыйга иде. Тәгәрмәч тишелү сәбәпле юл читенә килеп туктаган егетләр бу күренешне нәрсәгә юрарга да белмәделәр. Барасы юл ерак, сәлкешләр көтә, ярдәмгә бер машина да туктамый. Кәйфләре кырылып беткән егетләр бер акага кул күтәрәләр. Анда Айнур Илшат төркеменең җитәкчесе Фәрит Әбубәкиров була. Күпме артыннан йөгереп тә интервью ала алмаган егетләр өчен язмыш үзе аны юлларына чыгарып куя. Димәк, бер кирәкмәскә генә тормаган аралар сәгатьләр буе юл читендә. Машинаны бергәләп төзәткәләп, тәгәрмәчләрен алыштырып куйганнан соң егетләр тәмләп интервью алдылар. Айнур белән Илшат алар бик үзенчәлекле егетләр инде, бик тырыш егетләр.
Менә алар иң башта миңа килгәннән, беренче көннән бирле, минем түгәрәккә килгәннән бирле, безнең түгәрәк Йолдызлар студиясы дип атала. Алар үзен музыкаль яктан бик сәләткә менә ничектер омтылучан булуларын үзләрен күрсәттеләр. Һәм алар аны дөрестән дә исбатладылар. Безнең менә шу берләшмәдә йөреп, алар музыкаль белем күпмедер алдылар. Шулай ук тавышлары өстендә эшләделәр. Һәм biz менә алар белән төрле җырлар репертуар сайлаганда гел киңәшләшеп сайлыйбыз. Аларга киләчәкләре зур, уңышлар телим. Әле алар мәктәп елларында, мәктәп сукмакларыннан таптылар. Әле алда аларны зур музыкаль карьера буенча зур бәлкем уңышлар көтәдер. Может, алар артист булырлар, бик танылган. Мен аларга главный шул алдан бердә артка тайпылмаска, гел алдан барырга шул теләгем минем аларга. Руслан, әлеге азапланулардан соң да барып җитә алдыгызмы сез сәләткә, юкмы? Нинди барып җитмәгәненче. Әле барып җитеп рәхәтләнеп күңел ачтык, дискотекаларда катнаштык. Бик күңелле булган икән. Кызганыч мин генә юк идем. Син аны зәңгәр экраннарда карый аласың. Зәңгәр экраннарда карый аласың. Зәңгәр экраннарда карый аласың. Сава халкы күптәннән үз итеп өлгергән Айнур Илшат төркеме район үзәге белән генә чикләнеп калмыйча, башка авылларга барып та концерт куеп йөри. Күптән түлгенә егетләр яллашта сәләт лагерында булып кайта. Концертны җырчылар хәйрия елы уңаеннан оештыра. Сәләтлеләр өчен бу менә дигән ял итү чарасы була. Айнур һәм Илшат җырлары һәркемнең күңеленә хуш килә. Сәлкешләр төркем егетләре белән бергәләшеп җырлый, бии, күңел аша, кыскасы барысы да бик шәп була. Айнур МС Илшат төркеме яллашта сәләт лагерына сәлкешләрне утлы табага бастыра. Монда бик тә күңелле. Кызлар елмая, көлә, күңел аша рәхәтләнәләр, бииләр. Мин үземне менә үземне кая куярга белмим, үземне аларның мөкибән булдым, аларның җырларына шундый матур. Менә халык, менә кызлар, менә үлеш менә, җәмәгать, гафу итегез, булмый монда. Үзем кирпием, булмый җәмәгать, асламагыз. Мен буа егеті, Раил исемле булам. Искәндәр, шулай буа егеті, буадан келдік. Біз бірге. Әйе, біз бірге. Җегетләр менә монда Сабадан Айнур МС Илшат төркеме килде. Аларның җырлаулары, аларның сәхнә тотышлары сезгә ошадымы? Әйе, чөнки дип әйтәм, потому что аларның бер үзләренең мотивы бар. Үзләренең стиль дип әйтим. Алар алгыда да шундый үсеш яуларга тиешләр. Җырладылар әле генә, әйеме? Би ары бетем. Тезләр кылтыры, йөрәк тибә, моны үземдә тирләп беттем моны. Вообще әйбәт барсы да әйбәт матур бийләр, җырлыйлар. Ис китмәле, күз тимәсен дип әйтсәм. Кызлар, ничек хәлләрегез? Шәп! Алдагыл, монда рәхәт шуны бел. Кызлар, сәләт лагерына кайлардан килеп эләктегез? Сәлам, мин Гөлназ булам, мин Яшел Үзәннән. Минем исемем Нурия, мин Күкмарадан. Ой, бик ошады, рәхәтләнеп, күңел ачты, биедек, рәхәтләнеп бергәләшеп җырладык. Үзегез күрдегездер инде, без дә монда сәркешләр белән бергә шул хәдер рәхәт. Бик күңелле булды безгә, бик ошады. Кызлар, менә сезгә ул җегетләргә карата теләкләрегез нинди? Безнең теләкләребез алар шушы үзләренең юлларын дәвам итсеннәр, шушы стильдә эшләүләрен дәвам итсеннәр. Һәм безнең уйлавымча аларның киләчәкләре зур булыр. Һәр вакыт эшләр башлана дип. Бүген Айнур Сабадан, Айнур белән Илшат үзебезгә үзләренең җырларын безгә җырлап киттеләр. Бик күңелле булды, бик әйбәт җырлыйлар, әйбәт майлар. Алар берсе аларны зур сәхнәдә көтөрбез дип ышанып калабыз. Şahı
Hatırır çağım, yüreğim dolu suyu